Бисмиллах, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Ассаламу алейкум, ғазиз дин қардашларым. Альхамдулиллах, Аллах Тағаланың рахматы білән ризықларны кеңейту сірлері деген дәріслерімізді давам етеміз. Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің бір хадисінде кім Аллах Тағалаға һәм ахиретке иман китерді, ул үзенең қунағын хөрмәт итсен, беренчесе, туганлык җепләрен ныгытсын, һәм өченчесе, сөйли икән, хәерле сүзләр сөйләсен, яки дәшмәсен. Ягъни әйтергә хәерле сүзләре юк икән, дәшмәүе хәерлерәк булыр диде. Бу Бухари, Муслим җыентыкларында килгән хадис. Димәк, туганнар, әти-әниләр хакы турында без сөйләшүне дәвам итәбез. Әлбәттә, менә бу туганлык җепләре, әти-әни хакы, өлкәннәргә хөрмәт, гаиләдә ир белән хатын арасында булган проблемалар, әйтик, көндәлек проблемалар, алар барыбызга да ничектер бу темалар барыбызга да якын, барыбызга да кирәк. Гадәттә, апалар хәзрәтләрне ашка чакырганда, алдан ук хәзрәт балаларны, менә аныкларны җыям, әти-әни хаклары турында әйтеп китегез әле дип шулай сорыйлар. Һәр кемнең үз хакын беләсе һәм ишетәсе килә. Ләкин еш кына әти-әниләр бала хакы турында түгел, әти-әниләр әти-әни хакы турында ишетәселәре килә. Ирләр хатын хакында түгел, ир хакы турында аларга бик күңелле. Хатыннарга ир хакы түгел, хатын хакы күңелле. Һәр кемнең нәфсе бар, һәр кемнең эчендә мине бар, ул үзе турында үз хакларын кайгыртырга ярата. Шуңа күрә еш кына никахларда иң беренче инде сөйлим ирләр хакы турында, үземдә ир булгангадыр инде, һәм игътибар итәм, ничек мине тыңлыйлар. Менә беләсезме, ирләр шу кадәр диккать белән тыңлыйлар. Бер нәрсәне ышкындырасы килми, әле кайбер никахларда шулай кыюрак абзыйлар, хәзрәт, менә бу җөмләне тагын бер әйтәле, минем анда хатын ишетмәде бугай дип, шулай яңадан да әйттерәләр. Ләкин хатын-кызлар бераз гына көтеп утыралар. Ни өчен өмет белән әле хәзер менә хатыннар хакына күчә дип. Шуннан да гаделлек кирәк, ир хакыннан күчәбез хатыннарга. Хатыннар хакы исламда хатын-кызны хөрмәт итәргә кирәк. Исламда ират гаиләсен карарга тиеш, хатынын киендерергә, ашатырга, ширтергә, аның уй фикерләрен, карашларын хөрмәт итәргә тиеш дип тизеп китәсең. Аятлар, хәдисләр. Хатын-кызлар уяна. Хатын-кызлар шул кадәр ләззәт белән тыңлый, чөнки аларның хакы бит ирем ишетсә иде, аңласа иде дип борчыла, ирләргә кызык түгел. Ни өчен? Чөнки хатыннар бай да безнең бәхетле яши инде. Менә шуңа күрә һәрберебезгә кызык, безгә үз хакыбыз. Әлбәттә, әти-әни хакы зур, ләкин әти-әни хакы зурлансын, әти-әни олыгайган көнендә баласының хөрмәтен күрсен дисәң, вакытында балага тиешле тәрбия бирергә кирәк. Вакытында балага шушы өлкән буынга, әти-әнигә хөрмәтне, кадер-хөрмәтне сеңдерергә кирәк. Аларның сөягенә түгел, сөягенең җилегенә кадәр. Менә бу бик мөһим әйбер. Әлбәттә, без яшьләргә бу нәрсәләрне сөйлибез. Мәктәпләрдә, институтларда дагы, шәхси очрашуларда да моны сөйләргә кирәк, гел-гел кабатлап торырга кирәк. Ләкин инде алдагы дәресләрдә әйткән сүземә кире кайтам. Үз башыннан кичермәгән кешегә буларны аңлау авыр. Авыр. 13 яшьлек үзе кадәр зур телефон тотып утыручы кыз балага ул әле бала тапмаган. Ул әле 9 ай карынында күтәреп иза чикмәгән. Ул әле кычкыра ул баланы тудырмаган. Төнләрен йокламыйча ничә еллар шул баласы белән шиләнеп, интегеп аларны үстермәгән. Шуңа күрә күпме генә сөйләсәк тә алар аны аңлап бетерә алмыйлар. Моның өчен аңа кияүгә чыгарга кирәк, аңа балага узырга кирәк. Моның өчен шушы әнисе кичергәннәрне аңа кичерергә кирәк. Менә ул шунда нәрсәдер бәлки аңлый башлар. Шуңа күрә акыл яшьтә түгел, башта диләр. Әмма күп нәрсәне аңлау өчен, нәрсә дисәк тә, үзеңә шуны кичерергә, үзеңә шуны татып карарга кирәк, бигрәк тә авырлыгы истә кала. Шуңа күрә сөйкле пәйгамбәребезгә дә Коръәни Кәрим 40 яшеннән соң
иңә башлады һәм күп пәйгамбәрләргә Аллаһ Тәгаләнең шушы вазифасы, зур вазифа, пәйгамбәрлек вазифасы 40-тан соң килде. Әйе, беләбез, кайберләренә яшьләй, ләкин менә бу күрсәтә, хәтта Куръани Кәримдә Аллаһ Тәгалә хәтта балага ашуддаху ва балага 40 сана дип әйтә. Хәтта ул ди балагатка ирешкәнче ди, пока он не достигнет зрелости ди, ва балага 40 сана һәм 40 яшькә җиткәнче ди, и не достигнет 40-летия ди. Шуңа күрә Коръанда күрсәтә, нәрсә кешенең акылда, тормыш тәҗрибәсендә, хикмәттә һәм җәмгыятькә иң күп җимеш бирә торган аның чоры ул 40 яшь дип әйтелә. 40 яшь дип әйтелә. Инде күпмедер тормыш тәҗрибәсе дә тупланган, әле яшьлек егәрлеге дә бетмәгән. Шуңа күрә менә бу бик мөһим нәрсә. Һәм чыннан да мөхтәрәм җәмәгать яши торгач ул уйландыра башлый икән. Мин үзем дә үз тормышымда инде өметләндем, 40 яшем тулса бәлки бераз акыл керер дип әйе. Шуңа күрә чыннан да уйландыра икән. Уйландыра әти-әни хакында. Инде әби дә юк, бабайлар да юк, алар да сагындыра. Ул бит инде кешенең акылына нәрсә дисәң дә тәэсир итә, аның хисләре. Шулай бит. Шуңа күрә әби бабай сагындыра. Инде дуслар арасында бер исемлектән дөньяныкыннан ахирәткә күчүчеләр арта. Шуңа күрә яшь барган саен әлбәттә уйландыра. Мин мәдрәсәдә укыганда мәчетләрдә күрә идем әбиләрнең, бабайларның дуга кылуларын. Алар бит инде тавыш белән кылалар. Һәм ни өчендер миңа сәер кебек тоела иде. Әби бабайлар күпчелек дугада сүзләрен үлгәннәргә багышлаганга. Чөнки менә бездә шулай бит инде, дуга кылганда без хәтта Коръан укыганның әҗр савабы булсын фәләнгә дип әти-әниләрен, әби бабайларын саныйлар, шулай бит инде. Менә миңа ул ничектер сәер кебек тоела иде. Ни өчен? Чөнки бары исәннәргә бит инде дуга кылырга кирәк. Әле бит исәннәрнең яшисе бар, инде үлгәч анда күренер. Ләкин ул вакытта миңа ничә 16-17 яшь, анда әле минем әти-әни исән, анда әле минем әби бабайлар исән, минем әле анда бөтен дусларым үзем белән, ягъни бөтенебез исән. Ягъни исәннәр исемлегендә бөтенесе. Әмма мин ул вакытта аңламадым, шушы дуга кылып утыручы 70 яшьлек бабайның менә бу исемлектәге әти-әнисе дә, әби бабасы да, бәлки абыйсы, апасы да, әнисе, сеңлесе дә, бәлки хәләл җифетедер, бәлки балалардан кайсысыдыр. Күпме дуслары инде күчкән бу исемлектән монсына, ахирәт исемлегенә. Шуңа күрә телисеңме юкмы, аның йөрәге күбрәк борчыла буларга, һәм ул шуңа күбрәк шулар турында уйлый. Менә хәзер инде шул заманнардан 20-30 ел вакыт үтә, һәм үзем дә карыйм, дугаларның әкрен генә эчтәлеге үзгәрә. Үзгәрә, чөнки әлхәмдүлилләh, туганнар, дуслар исән-сау күп, ләкин инде вафат булганнары күбәеп бара бу якта. Шуңа күрә 60-70 яшьтә ул бит тагын да күбрәк була. Менә шуннан да без шушы якын туганнарыбызга, дусларыбызга ничек итеп файда китерә алабыз? Алар ахирәткә күчкәч. Менә бу мәсьәлә безне борчырга тиеш. Чөнки әйткәнемчә, үз башыңнан кичереп, үз балаларың белән шиләнеп, әтиеңнең, әниеңнең, әбиеңнең, бабаңның хакын менә генә аңлый башладың. Күзең ачып карасаң, яки әтиең китеп барган икән инде, яки әниең китеп, яки икесе дә юк. Син ниһаят аңладың әти-әни хакын, ләкин аңлап җитүгә синең әти-әниең юк. Бик аларны зурлыйсы килер кемнеңдер. Бик аларга яхшылык кыласы килер, ләкин алар юк, нишләргә? Менә шуңа күрә алар дөнья исемлегеннән ахирәт исемлегенә күчкәч, бу дөньядан бакыйлыкка күчкәч, ничек аларга ярдәм итәргә? Ничек үзеңнең дөньяда бәлки күрсәтеп бетермәгән хөрмәтеңне аларга бүген күрсәтергә? Менә бу мәсьәлә безне борчырга тиеш. Һәм әлхәмдүлилләh, ислам дине ул киң дин, һәм ул дөнья белән генә шикләнми. Ул безгә ахирәтне ала, һәм барзах дип әйтелә инде, адәм баласы үлгәч кыямәт көненә кадәр. Чөнки әле бит
Кешеләр, мәсәлән, җәннәттә, җәһәннәмдә түгел. Кеше үлде, ул кабер тормышында яши. Ул барзахи тормыш дип атала. Дөнья беткәннән соң, кыямәт көне җиткәннән соң, кешеләр кабердән торып, Аллаһ хузурына, Аллаһ каршына басачаклар, җавап тотып, кемдер җәннәт, кемдер җәһәннәмгә китәчәк. Шуңа күрә менә бу барзахи тормыш белән ничек элемтәгә керергә, ничек итеп аларга яхшылыкны җибәрергә, ничек телефоннан SMS-ка килгән кебек, WhatsApp-тан әнием ничек хәлләрең, әтиең ничек хәлләрем дип балаңнан килеп сине сөендергән кебек, аларны да сөендерергә. Менә бу сораулар безне борчырга тиеш. Әлхәмдүлилләһ, сахабалар, сөйкле пәйгамбәребезнең сахабалары да бу сораулар белән борчылган. Әти-әниләрен сагынган, әби-бабайларын сагынган һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә килеп, алар һәрдаим сорау бирә торган булганнар. Менә әнием исән иде, хәзер вафат, бик сагынам, нишләргә, ничек аны сөендерергә? Менә әтием исән иде, ничек сөендерергә? Менә хәләл җефетем вафат, ничек аны шатландырырга? Шундый сорауларны яудыралар иде. Әйдәгез шуларга тукталыйк. Шул сорауларның берсе Малик ибн Раби ас-Саиди сөйли, бер вакыт без сөйкле пәйгамбәребезнең янында утырганда, Бәну Сәләмә дигән кабиләдән, кабилә племе була инде, бер кеше килә. Һәм, эй Аллаһның елчесе, әти-әниемнең вафатыннан соң, алар инде вафат, алар өчен мин берәр төрле изгелек кыла аламмы? Дип сорау куя, дигән сорау куя. Берәр нәрсә эшли аламмы? Аның инде эшлисе килгән, аларны сөендерәсе килгән. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ рәхимле һәм безгә ул юлны япмый. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә ди? Әйе ди. Һәм санап китә. Иң беренче әйтә, алар өчен дуга кылу. Алар өчен дуга кыл. Һәрберсенә тукталырбыз иншалла. Бүгенге дәресебезнең темасы шул була. Алар өчен дуга кылу ди. Дугадан айырып, алар өчен истигъфар кылу дип әйтә. Истигъфар турында без сөйләштек, шулай бит, хәзер кайтабыз. Өченчесе, алар исән вакытта аларга нинди вәгъдәләр биргән булсаң, шул вәгъдәләрне үтәү ди. Дүртенчесе, алар аша сиңа туган булган кешеләргә яхшы мөгамәлә кылу ди, ул кешеләр белән яхшы мөгамәлә кылу ди. Һәм бишенчесе, аларның исән вакытларында якын иткән дусларын хөрмәт итү дип. Бу Абу Дауд риваятында килә хәдис, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әти-әни вафат булганнан соң, аларга менә шушы 5 юлдан 5 төрле файданы китерергә өйрәтә. Субханаллах, менә бу Аллаһның рәхмәте, җәмәгать, газиз туганың яныңда юк. Ул юк, ул инде кабердә, ләкин синең аны сөендерүеңне һаман, әлхәмдүлилләһ, син аны сөендерүеңне һаман дәвам итәсең. Үзең шуны эшләп, әле балаңа да өйрәтсәң, үрнәк итеп, син киткәч балаң да шуны дәвам итәчәк. Шулай итеп, ата-анага, әби-бабайларга булган изгелек буыннан буынга күчеп килә һәм һич тә иншалла өзелмәячәк. Димәк, иң беренче, иң җиңел һәм иң еш эшләнә торган гамәл менә бу мәсьәләдә ул да булса дуга. Дуга. Без дуга турында аерым сөйләштек, шулай бит. Ризыкны арттыра торган сәбәп дидек дуга. Шуңа күрә менә монда да иң беренче мәрхүмнәргә дуга кылу, аларның рухына дуга кылу менә бу елның һәр көнендә. Мәсәлән, күп кеше, мин хәзер ул мәсьәләне кузгатмыйм, елын үткәрәбез, анда 40-ын үткәрәбез. Әлбәттә, дуганы 40-ында да кылабыз, ләкин дуганы 30-ында да кылабыз, 35-ндә дә кылабыз, 41-ндә дә, 43-ндә дә кылабыз. Кемдер әйтә 52-ме, 51-ме ди, 50-ші дип әйтәм кай вакыт. Чөнки ничек инде син бит әти-әниең сине көн сайын ашаткан. Әти-әниең сине көн сайын киемең алыштырган, 40-ың җиткәнне көтмәгән. Шуңа күрә без көн сайын дуга кылырга тиеш. Менә бер атна калды инде елы тулуга, Алла бирсә дуга кылам. Көн сайын дуганы кылырга кирәк. Тәүлекнең теләсә кайсы вакытында дуга тыелган бер вакытта юк. Шулай бит инде үз телеңдә, үз сүзләрең белән ниндидер аерым дугалар ятлауда шарт түгел. Аллаһы Тәгаләдән вафат булган газиз әниең, әтиең, әбиең, бабаң өчен сорыйсың: "Я Раббым, газиз әткәмне, газиз әнкәмне, әбиемне, бабамны исемнәрен әйтсәң була, үзеңнең рәхмәтеңдә кыл. Аларның гынах хаталарын кичер. Аларның каберләрен нурландыр, урыннарын җәннәттә кыл. Безне алар белән җәннәт бакчаларында очраштыр" дигән менә шундый ихластан чыккан гади сүзләр Аллаһы Тәгаләгә иң тиз барып җитә торган сүзләрдер. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең бер хадисендә нәрсә диде? Адәм баласы
вафат булгач, аның кылган бүтін гамәле киселә диде. Бүтін гамәле киселә. Ягъни карагыз, кеше үлгәч намаз укый аламы? Юк. Димәк, намаз савабы юк. Кеше ураза тота аламы? Юк. Димәк, ураза савабы юк. Хаҗ кыла алмый, садака бирә алмый, узак итеп дугалар кыла алмый, тәүбә, истигъфар, зикр, тәсбих, бөтенесе бетте. Димәк, аннан аңа килеп тормый. Безнеңчә әйткәндә инде теге акмасада тамып тора диләр бит. Мәсәлән, бу кибет ябылды, бу кибет ябылды, бусы ябылды, бусы ябылды. Шуңа күрә бетте. Кирим юк. Нишләргә? Аларга бит яшәргә кирәк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, ләкин эш гамәлдән башка диде. Эш гамәл. Беренчесе садакатун җария. Садака җария, ягъни агып торучы садака. Менә монда шуның турында сөйләшәбез. Таммаса да акмаса да тамып тора дибез. Кеше үзе исән вакытта ниндидер файдалы эш эшләгән. Ул эш үлгәч тә дәвам итә. Мәсәлән, юл салдырган. Кешеләр йөргән сайын аңа савабы килә. Мәсәлән, елга аша күпер салдырган, кешеләр шул күпер басмадан йөриләр. Кеше чыккан сайын аңа савап килә. Мәсәлән, агач утыртып калдырды, ул агачның җимешләрен ашаган сайын, аның күләгәсендә ял иткән сайын кешенең дугасы, рәхмәте аңа барып җитә. Мәсәлән, мәчет салдырды. Мәсәлән, хастахана, больница салдырды. Кешеләргә шундый хезмәт итә торган үзе үлгәннән соң да әйберләр, ул эш дәвам иткән сайын аңа бара савабы. Бу беренчесе. Икенчесе файдалы гыйлем диде. Файдалы гыйлем. Мәсәлән, бер кешене дин юлына бастырып калдырды. Бер кешегә Коръан өйрәтте. Мәсәлән, бер хәтта дөньяви фәннәрдә дә, мәсәлән, медицина өлкәсендә ниндидер ачыш ясады да, мәсәлән, мөселман кешесе, һәм шул ачыш белән күпме табиблар файдаланалар, күпме кешеләр исән кала, аңа да әҗре бара иншалла. Һәм инде өченчесе аңа дуга кылучы изге бала диде. Аның рухына дуга кылучы изге бала диде. Субханалла. Менә кая ул, мөхтәрәм җәмәгать, үзеңнән соң дугачы бала калдыруның шатлыгы. Син инде күптән җир куенында ятасың, изге гамәлләр кыла алмыйсың, әмма җирнең сыртында, аркасында йөрүче синең нәселең, улларың, кызларың, балаң синең өчен изге дуга кылалар. Әлхәмдүлилләh, сиңа шатлык, сөенечләр, күчтәнешләр килеп торуны дәвам итә. Һәм әлбәттә әти-әнигә дуга кылганда җәмәгать, менә гомумән дуга кылганда без бит инде балаларыбыз өчен дуга кылабыз, үзебез өчен. Иң беренче дуганы үзебездән башлыйбыз. Садаканы үзеңнән башла ди. Үзеңә тәүфик, хидаят. Аннары соң инде хәтта балаларга дуга кылар алдыннан, балалар алар бит бик кадерле була. Алар синең күңелеңне тартып алалар. Без бит инде узган дәрестә дә әйттек, ана күңеле балада, баланыкы далада дидек. Шулай бит, шуңа күрә балалар бик кадерле булалар. Алар күңелнең иң нечкә урыннарына кирип утыралар. Әмма ләкин ничек кенә балаларың яратсаң да, аларга синең дугаң кирәк булса да, бала алдыннан әти-әнигә дуга кылырга кирәк. Әти-әни хакы зур. Шуңа күрә үз әтиең, үз әниеңне онытма, аларга әби-бабаңа дуга кылырга кирәк. Шуңа күрә иң беренче, я Раббым, менә мәчеткә еш кына киләләр. Әтиемә дуга кыл дип, әниемә дуга кыл дип. Хәзер инде режим самоизоляция вакытында мәчетнең диварына да элеп куйдык. Мәчетләр ябык булганда WhatsApp номерларын, инде үземнең WhatsApp номерымны куйдым. Һәм инде кешеләр менә мәчетегезгә садака китердек, калдырдык, дуга кылыгыз әле әтигә, әнигә дип язалар. Әлбәттә без хәзрәтләр инде мөмкинлек булса без кылабыз, ул безнең инде ничектер изге бурычыбыз да инде. Ләкин менә мин дөресен әйтергә тиеш. Мәсәлән, фәлән кызы фәлән, фәлән улы фәләнгә мин кемнеңдер әти-әнисе өчен дуга кылам, ләкин нәрсә генә әйтсәк тә, ул минем әти-әни түгел. Һәм мин аның кочагында үсмәдем. Мин аның тырышлыкларын күрмәдем. Мин кешене бөтенләй белмим. Шуңа күрә ул сине тудырган әни икән, ул сине үстергән, һәм синең бүген йөрәгең, субханалла, шуларны сагына икән. Һәм бүген сиңа әйтсәләр, менә фәлән кадәр фәрештә килеп күкләрдән, фәлән кадәр акча бир әле, мин сине 5 минут әниең белән сөйләштерәм, вафат булган әтиең белән сөйләштерәм дип әйтә икән. Ул мөмкин түгел, ләкин шулай әйтә икән, бер нәрсә кызганмас идек, шулай бит. Шуңа күрә үз ата-анаңа үз баласы дуга кылган кебек бер хәзрәттә кыла алмый. Чөнки дуга ихластан булырга тиеш. Аны сагынып, яратып кылсаң, ул бөтенләй икенче. Шуңа күрә ирәнегез, әти-әниләрегезгә, әби-бабайларыгызга үзегез дуга кылырга. Хәзрәтләр дә кылсын, ләкин үзегез кылыгыз. Ул бөтенләй икенче төрле, чөнки сез аларның балалары. Һәм
Абу Ханифа хәзрәтләре, Аллаһның рәхмәтендә булсын, нәрсәди һәр намаздан соң ди. Намазлар кимендә 5, кимендә дип әйтәм, фарыз 5 намаз бар, әле күпме сөннәт, нәфил, духа, тахаҗҗуд намазлары бар. Һәр намазның ахырында ди, мине тудырып үстергән әти-әнием һәм миңа гыйлем биргән остазым өчен ди, Хәммәт өчен изге дога кылмыйча урынымнан тормадым ди. Карагыз, нинди зур галим Абу Ханифа хәзрәтләр. Аның да эшләре күп булгандыр. Аның да зур гыйлемнәр бирәсе булган, зур китаплар укыйсы булгандыр. Ләкин ул да әти-әни рухына, остаз рухына дога кылудан үстен булмады. Ул да намаз сайын, карагыз, менә әйдәгез һәрберебез үзебезгә сорыйк. Вафат булган күпме әти-әни, әби-бабайларыбыз бар. Көненә ничә мәртәбә дога кылабыз? Атнасына ничә дип мин ятка калдырмыйм инде бер-беребезне. Ләкин карагыз, көнгә ничә тапкыр дога кылабыз? Кай вакыт бер булырга мөмкин, кай вакыт 2. Менә зур галим көненә кимендә 5 мәртәбә дога кыла торган булган. Шуңа күрә 5 мәртәбә көненә тәмле ризык килгән кебек, иншалла, күчтәнәчләр килеп тора дип өметләник. Икенчесе, алар өчен истигъфар кылу диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Истигъфар, без әйттек, айрым бу мәсьәләдә без дәресне багышладык, шулай бит. Истигъфар ул аның турыдан-туры мәгънәсе Аллаһның гафу итүен сорау. Әлхәмдүлилләһ, без үзебез өчен сорыйбыз, якыннарыбыз, дусларыбыз өчен сорый алабыз һәм әлбәттә бу дөньядан иман белән киткән әти-әниләребез, әби-бабайларыбыз өчен без истигъфар кыла алабыз. Я Раббым, әтиемнең гөнаһларын кичерсәң, гөнаһ бөтен кешедә дә бар җәмәгать. Кайбер кеше аңлап бетерми. Әйдә шундук җәннәт сорады. Юк, һәрберебез хаталы, һәрберебез гөнаһлы. Хәтта кеше 5 намазын укып, уразасын тотып, көне-төне зикр тәсбихтә булса да, аның барыбер күп хаталары бар. Алар җыела, шуңа күрә Аллаһ гафу итсен дип, я Раббым кичер дип, истигъфар кылырга кирәк. Ул догага керә, ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям айырып алды. Менә нәрсә сорага дисәң, арвахлар өчен, әлбәттә сорага кирәк истигъфар. Истигъфар бу бик кирәкле нәрсә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бер вакыт үзенең бер сахабасын җирли. Җиназада катнаша, кабергә инде күмәләр, гүргә иңдерәләр, безнеңчә әйткәндә. Нәрсә шунда халыкка мөрәҗәгать итә. Һәм әйтә, хәзер ди, менә иң беренче каберне тамамлаганнан соң нәрсә эшләнә? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, кардәшегез өчен истигъфар кылыгыз. Ягъни, дога кылыгыз хәзер ди. Шуңа күрә кешене җирләгәч беренче дога кылабыз. Истигъфар кылыгыз ди, ягъни гөнаһлары кичерелүне сорагыз ди, һәм аңа ныклык сорагыз ди. Ныклык ул инде поддержка була инде. Аннан хәзер сорау алачаклар ди. Чөнки без киткәч тә 40 адым киткәч фәрештәләр килеп сорау ала башлыйлар, аңа җиңел булмаячак. Монда аңа Аллаһның ярдәме кирәк. Һәм гомумән сөекле пәйгамбәрбез, мәсәлән, Ухудта үлгән сахабалары күмелгән урын бар, Ухуд сугышында үлгән. Аннары соң Әл-Бақиғ дигән изге зират бар, ягъни зур зират бар инде, борынгы зират, тарихи зират, сахабалар җирләнгән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям шунда барып дога кыла торган булган үзенең сахабалары өчен, һәм бу безнең пәйгамбәребезнең сөннәтендә бар. Хәтта әти-әни менә җәннәткә кергәннән соң да икенче бер хадис, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, Аллаһ ди, изге бәндәнең ди җәннәттәге дәрәҗәсен күтәрер ди. Ягъни ул инде җәннәттә, ләкин бер көнне фәрештәләр киләләр дә, вам не суда ди, сезне тагын да биек дәрәҗәгә күтәрәбез ди. Шуннан соң бу сорый ни сәбәпле ди? Бу кадәр хөрмәт, я Раббым, миңа ни сәбәпле ди? Аллаһ Тәгалә аңа нәрсә ди? Балаңның синең өчен кылган истигъфары сәбәпле ди. Бу сахих хадистә килә. Балаңның, аның баласы тегендә исән. Шулай бит. Синең өчен кылган истигъфар, я Раббым, әтиемнең, монда әниемнең, әбиемнең, бабамның гөнаһларын кичерсәң иде. Шуңа күрә бу Рамазан айлары, соңгы 10 төн хәзер башлана. Шуңа күрә әйдәгез догада әти-әниләрне онытмыйк, әби-бабайларны онытмыйк һәм аларга дога кылганда истигъфарга зур урын бирик. Өченчесе, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям аларга бирелгән вәгъдәләреңне үтәү диде. Безнең инде 3-4 минут вакытыбыз гына калып килә. Вәгъдә иман. Шуңа күрә вәгъдә нәрсә ул? Син берәүгә әйтәсең, мин иртәгә, мәсәлән, иртәгәдән соң бер атнадан шуны эшлим дип әйтәсең. Обещаю, вәгъдә итәм дигән сүз шарт түгел. Менә син эшлим дип әйттең икән, әлбәттә эшләргә кирәк. Булдыра алмыйсың икән, эшләмә. Шуңа күрә вәгъдә иман дибез. Әти-әниләргә исән вакытларында бәлки син ниндидер вәгъдәләр биргәнсеңдер. Мәсәлән, әтиң йорт салганда үлеп китте, үлгәндә әйтте, әниегезгә бу йортны җиткереп бетерегез инде диде. Ягъни әниегезне яки урамда калдырмагыз. Мәсәлән, бу минем башыма беренче килгән инде.
кайындыр укыган түгел. Син әйттең, әтием, әнием вәгъдә итәм, әнием урамда калмаячак, мин бу мәсьәләне үз өстемә алам ди. Яки мәсәлән, син институтта укып йөрисең, әтиең синең архитектор булуыңны, яки мәсәлән, хәзрәт булуыңны, яки синең ниндидер файдалы бер кәсептә булуыңны теләде, син аңа вәгъдә иттең, тырыш бу вәгъдәңне бирергә. Әтиең исән вакытта сине ничек күргән булса, шушы вәгъдәңне үтәвен. Иншаллах шулай сөенәчәк. Аларга биргән вәгъдәләреңне үтә диде. Ләкин әгәр дә син ниндидер гынахлы эштә вәгъдә биргән булсаң, бу вәгъдәне үтәргә кирәкми, моны бозарга кирәк. Мәсәлән, син белмәдең мәсәлән, вәгъдә бирдең, әмма соңыннан белдең гынах икәнлеген, аны үтәргә ярамый. Бозарга кирәк. Һәм тагын икесе кала, субханалла, алар аша туган булган кешеләргә яхшы мөгамәлә кылу диде. Менә синең әтиең бар, әтиеңнең мәсәлән, әтиең вафат, әтиеңнең мәсәлән әтисе бар, бабай. Бабай сиңа туган әтиең аша. Димәк, ул синең әтиең кебек. Син бабаңа хөрмәт итәсең. Мәсәлән, мин ни өчен алай дип китердем? Үземнең әти иртәрәк үлде, бабай исән калды. Шуңа күрә әти юк, бабай бар иде. Мәсәлән, әтиең юк, әтиеңнең бер туган абыйсы бар, бер туган энесе бар, апасы бар, сеңлесе бар. Алар сиңа туган әтиең аша. Димәк, әгәр дә син әтиең, вафат булган әтиең яки әниең аша туган кешеләргә хөрмәт күрсәтсәң, бу синең үз әтиеңә яки әниеңә хөрмәт күрсәткән кебек була, һәм аларга моның файдасы тия иншалла. Хәтта Пәйгамбәребезнең шундый хадисе бар, әниеңнең апасы сиңа әни кебек булыр дигән. Ягъни әниең үлде, аның апасы сиңа әни кебек кала. Һәм гомумән сөекле пәйгамбәребез дә Хадишәсе вафат булгач, беләбез, ул Хадишәсен бик яратты. Хадиша радиллаһу анха вафат булгач, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи бик сагына иде, дуга кыла иде, йылый иде. Һәм өйдә ниндидер тәмле ризык пешсә, ул нәрсә дип әйтә иде? Моның бер өлешен алып барыгыз Хадишәнең туганнарына дип. Хәтта бер вакыт өйдә утырганда, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең ишеген шакыйлар, "Ассаламу алейкум" дип әйтәләр. Хатын-кыз тавышы Пәйгамбәрбез сикереп тора һәм исенә төшә. Субханалла, Аллаһумма һәләди. Я Аллаһ, бу бит һәләди. Һәле Хадишәнең бер туган сеңлесе була. Аларның тавышлары таныш була. Һәм һәлегә бик зур хөрмәт күрсәтә. Шуңа күрә, әлхәмдүлилләһ, менә динебез туганнарны барлый. Бүген әтиең юк, елап утырма. Бар әтиеңнең энесенә, бар әтиеңнең абыйсына. Әниең юк, әниеңнең апасына бар, туганына бар. Әлхәмдүлилләһ, шулар аша туганнарны барла. Һәм соңгысы, карагыз, бу исламның тагында кылачын киңәйтә. Аларның исән вакытларында якын иткән дусларын хөрмәт итте. Субханалла, монысы инде динебезнең тагында бер гүзәллеге. Менә синең әтиең яки әниең исән вакытта бәлки бергә эшләгән, бәлки бергә укыганнардыр, институт бетергәннәрдер, бәлки әтиең белән бергә армиядә булгандыр, бергә хезмәт иткәннәрдер. Менә әтиең синең аны яраткан, хөрмәт иткән икән әниең, син әтиеңнең дусларына, әниеңнең дусларына бар. Шуларга бер күчтәнәшеңне кер, шулар белән сөйләшеп утыр. Менә бу дагын нәрсә? Үз әтиеңә, үз әниеңә хөрмәт булачак. Үз туганыңа хөрмәт булачак. Хәтта моңа бер мисал китерәсем килә. Абдулла ибн Динар дигән кеше тапшыра, Мәккә юлында ди, бер бәдәви, ягъни бәдәви дигән сүз бедуин, шүлдә килгән бер гарәп, әллә нәрсәсе юк инде, ашарына да юктыр бәлки, байда түгел. Ул ди Габдулла ибн Гумарны очратты ди. Габдулла ибн Гумар, Гумар ибн Хаттабның улы, беләбез, шулай бит. Һәм Гумарның улы ди, аңа сәлам бирде ди. Ассаламу алейкум дип әйтте ди. Кем икәнен белгәннән соң, аңа ди сәлам бирде. Үзенең ишәгенә утыртты ди, һәм башындагы чалмасын, иссидә бит чалма киделәр, салып аңа кидертеп куйды ди. Моны күргән Ибн Динар, безгә бу кыйссаны сөйләүче, мин аннан сорадым ди, Аллаһ тормышыңны тагын да яхшыга үзгәртсен, рәхмәте булсын. Бу бит Габдулла, булар бит бәдәвиләр ди. Буларга ди әз генә шулай садакаңны бирсәң ди, алар риза булалар ди. Шул хәтлек отыңа, үзеңнең отыңа, мишәгеңә утыртма инде, чалмаңны салып кидертмәсәң дә була. Булар гади, простой кешеләр ди. Шуңа күрә нигә шул кадәр аңа хөрмәт күрсәтәсең дигәч, Абдулла аңа әйтә, бу адәмнең атасы ди, карагыз, үзе түгел. Бу адәмнең атасы ди, Гомәрнең яраткан дусты ди. Гомәр әтисе, минем әтиемнең яраткан дусты иде ди. Һәм мин ди, сөекле пәйгамбәребезнең сүзләрен үз колагым белән ишеттем ди. Изгелекнең дә изгесе кешенең атасының яраткан дустына изгелек кылуы ди. Изгелекнең дә изгесе ди. Кешенең яраткан дустының, кешенең атасының яраткан дустының
аңа изгелек кылу ди. Шуңа күрә, әлхәмдүлиллә, кая синең әтиең торды, кайда эшләде, тап дусларын, кайт авылга, шул дустына кирип чык. Ул бит аның күңеле була. Минем дустымның улы килгән иде, кызы кергән иде. Менә синең өчен күпме дуга кыла. Җәмәгать бүген, субханалла, күпме кеше атасының якын дусларын түгел, хәтта атасының да кайда яшәвен белми. Алла сакласын. Менә никахларда булабыз. Никахта күп кызларның әтиебез юк безнең диләр. Сорый башлыйсың, каясың әтиең дигәч, никах алдыннан инде. Ул безнең белән тормый, ул фәлән, ул төгәл, ул әнием белән аерылышты. Ир белән хатын аерылыша, бандый хәлләр була тормышта, ләкин ир белән хатын аерылганнан әти балаларын ташларга тиеш түгел. Әти булудан туктамый. Балалар да әтине читләштерергә тиеш түгел. Кеше ялгыша, саташа, әмма ул барыбер әти. Шуңа күрә изгелекнең дә изгесе кешенең атасының яраткан дустына изгелек кылуы ди. Барлык, излик, чыгып китик, табыйк, күңелләрен күрик, үз әтиләребезнең, үз әниләребезнең күңелен күрү белән бер булар. Я Раббым, дөньядан иман белән киткән әти-әниләребезнең, ир һәм кыз туганнарыбызның, барча мөселман ва мөслимә кардәшләребезнең гынах хаталарын кичерсәң иде, аларның каберләрен ижмах бакчасы итсәң иде, тамук чокыры булудан сакласаң иде, һәм я Раббым, соңгы сулышларыбызга кадәр безгә иман, итагать юлында булып, синең хузурыңа иман белән кайтып, я Раббым, җәннәт бакчаларына кирип, шунда безнең әти-әниләребез, әби-бабайларыбыз белән, балаларыбыз, оныкларыбыз, хәләл җефетләребез белән очрашып, тормышларыбызны мәңгелек яшьлектә, мәңгелек бәхеттә, ижмахта дәвам итәргә насыйп итсәң иде. Исән-имин булыгыз. Ва саллиллаһумма аля набiyina Мухаммад ва ала алихи ва асхабихи аҗмаин.